ВКонтакте'да галочкасы тора верифицированный страничка, инде аны без хезмәткәрләр белән, ВКонтактеның хезмәткәрләре белән берлектә эшләдек. Ни өчен? Чөнки минем 25-тән артык клон бар иде. Мин анда кереп утырганда үзем дә гаҗәпләндем, дуслар. Шушы әйберне күреп, шушы ВКонтактеда үземнең страничкамны булдырырга булдым. Чөнки сезне алдаучылар күбәйгән икән, дуслар. Шуңа күрә мин андый әйберне берничек тә аңлап та бетерә алмыйм һәм үзем утырсам яхшырак булыр, сезне алдап утыручылар булмасын дип, сезне жәрләп һәм дә инде сезнең белән шушы хәтлем 10 елдан артык эшләп, шушы тамашачыларымның алдаучыларга каршы эшләдем бу әйберне. Әлегә вакытым бар, чөнки мин әле кичкенә балам белән өйдәрәк, үй тирәсендәрәк, шуңа күрә вакытым булганда мин кирип чыгам һәм җавапларга үзем биреп чыгам. Күптән түгел клибыгыз телевизорда чыкты микән әйтә алмыйм, ләкин интернетта күрдем. Юк, әле чыкмады. Яңа клип турында әйтәсең. Яңа клип турында әйтәм. Тормышларда бер үзгәрер клибы. Шул турыда сөйләсәгез. Шуннан да ул бик шау-шу күтәрде, әле телевизорга барып кермәс алдыннан. Үзебездә көтмәгән идек. Шундый күп үзләренең фикерләрен калдырырлар кешеләр дип. Шуннан да бик кызыклы һәм дә бик уңышлы клипларның берсе дип әйтер идем мин моны, һәм татар эстрадасында әле мондый клип булмаган дигән фикерләр дә ишеттем. Без бик шатландык Илдар белән, чөнки бик күп көч салынды бу клипка. Һәм әйтергә кирәк, клип гарәп әмирлекләрендә төшерелде. Чит илдә була инде. Без аның өчен махсус анда бардык. Анда безне Исмәгыйль абый Шәңгәрәев безнең бик якын дустыбыз каршы алып, шушы гарәп әмирлекләрнең бүтән матурлыкларын һәм дә инде дөньяның без күрмәгән, әле без сокланып өлгермәгән 8нче чудо светларны күреп, без гаҗәпләнеп, мөгъҗизаларга гаҗәпләнеп, шушындый матурлыкка сокланып кайттык. Һәм шушыларны сезгә төшереп алып кайтып күрсәтәсе килде, дуслар. Шуңа күрә генә төшерде. Тормышта да бер үзгәреш, һәрберебезнең тормышы шулай яхшыга үзгәрсен. Хыялланырга кирәк һәм хыяллар чынга ашачак дигән мәгълүмат. Дөрес. Аның сүзләре дә шулай җырга салынган. Чөнки бер-беребезгә матур сүзләр әйтеп, матур сүзләр дәшеп, шулай матур яшәп, тормышыбызны яхшы якка гына үзгәртик. Әле безнең дә шундый матур тормышлар алда торсын дигән сүз. Сезнең тормышлар субханалла матур, сокланып яшибез. Аны кеше чыннан да үзгәрсен өчен аның фикерләве, рухи яктан да һәм инде иҗат ягыннан да бай булсын өчен ул нишләргә кирәк икән? Менә сезнең тормыш юлын карасак, сез ниндидер кагыйдәләргә буйсындыгызмы? Армиядә, хәрби хезмәттә кебек дисциплиналы тоттыгызмы? Беләсезме, дөресен әйткәндә, дисциплина ул бу дөньяда һәр бер кешенең тормышында булырга тиеш. Чөнки ул дисциплина каян башлана? Кичкенә садикка йөри башлаган вакыттан башлана һәм үзеңне түгел вакытында турып, түгел эшеңне эшләсәң, түгел уйлаган фикерләрен тормышка ашырыр өчен түгел каядыр барып җитәргә кирәк. Кайсыдыр моментта түгел бер җирдә булырга кирәк. Шуңа күрә монда армия сафлары да бардыр инде, дустым. Һәм инде очраклы рәвешләр дә бик күптер. Чөнки очраклы рәвешләрдә кайвакытта төрле кешеләр төрле ситуацияларга эләгеп, үзләренең тормышларында шулай шишкән вакытлары бар. Ул инде безнең күбрәк мин Илдар турында сөйләп китәр идем. Аның язмышы бигрәк тә кызык минем белән очрашканга кадәр. Ул инде монда Казанга килеп эләгүе аның үзе бер мөгъҗиза. Беренче көннән алып соңгы көненә кадәр җанатар булып утырдым. Чөнки чыннан да мин гаҗәпләндем, ничек алай булырга мөмкин микән ул дип. Ул көтмәгәннән килеп чыккан проект булды, бүтән тамашачылар өчен дә, чөнки чын мәгънәсендә көчле тавыш ияләре үзләрен сынап, шушында куркмыйча барып, беренче каналда үзләрен белдертеп, мин бигрәк тә сөенәм безнең кызларыбыз булганга, һәм нәрсә әйтергә кирәк. Беренче көндән отборочный турдан карый башладым мин аны, һәм Дина Гарипова дигән кызыбыз җиңеп чыкты бит безнең анда. Булай күрешкәнегез юкмы? Мин Дина Гарипованы ишетеп кенә белә идем, ул бик билгеле кыз түгел бит инде. Шуңа карамастан, беренче отборочный турда аның тавышын ишеткәч, мин әйттем, бу тавыш дигән проект дөрес булып чыкса, ул җиңәргә тиеш дип. Чөнки аның ички дөньясы бар, ул тавышының ниндидер сихри бер моңы бар. Бездә булган татар кызларында һәм дә инде безнең моңыбызда булган шушы сихри моң җиңеп чыкты дип уйлыйм мин. Шуңа күрә ул дөрес булды. Меңләгән хәтта китүгә санында юк инде. Килеп яңа сәхнәгә чыгучыларның. Менә аларны чагыштыралар. Бу өченче Гүзәл Уразова булыр инде, икенче Гүзәл Уразова булыр инде дип салават белән чагыштыралар. Менә бу чагыштыруга сез ничек карыйсыз һәм
җырчылар алмашын, буыннар алмашын күзәтәсезме? Ничек күзәтмәскә, чөнки без үзебез шушыңарда әйләнәбез бүгенге көнгә кадәр. Мин хәтердә, мин чыккан вакытта мине дә кемдер белән чагыштырганнардыр. Ул җырчылар, бүген дә җырлыйлар, Аллага шөкер, алар безнең метроларыбыз, ретрларыбызга әйләндерделәр. Һәм шушы поколенияларның алмашуы ул булырга тиеш, ул дөрес әйбер. Ул булмаса, димәк, безнең эстрадабыз юк һәм бетә дигән сүз. Безнең киләчәгебез дә булырга тиеш, һәм булганыбыз һәм бүгенге көн җырчыларда булырга тиеш, яшьләр дә булырга тиеш, әлбәттә. Мин бик сөйнәм җырчылар арасында чын күңелдән үзенә генә хас булган тавышка ия булып, шушы эстрадабызга үзенең йөзе белән килеп кергән тамашачыларга ошардай җырчыларга сөйнәм мин. Алар булсалар, мин әйтәм, Аллага шөкер, киләчәгебез булыр икән әле дип. Инде сөймим шундый кешеләрне үз тавышлары белән түгел, ниндидер уже булган, үзенең йөзе булган җырчыларга карап, аның тавышы белән җырлап, сәхнәгә килеп менүләр ул дөрес түгел. Ни өчен? Чөнки үз йөзең булмаса, син югаласың дигән сүз. Менә бу Шәңгәрәев әфәнде белән ничек танышканыгыз? Гомумән, менә шундый танышларыгыз күпме сезнең? Аллага шөкер. Беләсеңме, Рөстәм, сөйнеп куям, чөнки безнең Исмәгыйль абый ул безнең милләтебезнең йөзек кашларының шушы иң булдырган улларының берсе дип саныйм мин аны. Чөнки аңа барып гаҗәпләнеп кайттык без. Аның балалары күп. 10 бала диләр, дөресме анда? Уннан да карамадым әле. Әйе, 10 бала, Аллага шөкер, алар барсы да бик матурлар. Бик матурлар, бик сөйкемлеләр, шундый итәгатьлеләр. Һәм ул балаларга карап сокланып туеп булмый. Һәм Исмәгыйль абый һәрберсенә аларның игътибар бирергә вакытын таба. Һәм инде сокландым аларның гаиләсенә, тырышлыгына, читтә яшәп ятуына карамастан, шундый зур эшләр белән шөгыльләнүенә, ул анда инде яшерен батырын түгел, анда безнең килгән Татарстаннан киләләрме, Рәсәйдән киләләрме, ул инде кемне генә белми. Безнең зур кешеләрне каршы алып узатучы, һәм дә инде анда ул күчемсез миллек белән шөгыльләнә, әйе, сату, алу, нәрсә кирәк, ул барсында ул сорау буенча специалист, һәм инде моннан барган кеше анда югалып калмас өчен аңа мөрәҗәгать итсә, татарчасы менә дигән, миннән дә яхшырак сөйләшә. Гарәпчәдә белә инде. Гарәпчәдә белә, инглизчәдә белә, төрле телләрдә аралаша ала, төрле кешеләр белән. Үзегез чакырдыгызмы? Ул ничектер әйтеп төртеп җибәрде, ничектер кемдер ашамы? Ул үзеннән үзе шулай килеп чыкты, һәм ул шундый матур итеп килеп керде ул клипка, һәм аның ниндидер менә йөзе кебек булып килеп керде, һәм бик матур күренеш булып калды, һәм мин бик шатланам ул анда төшкән өчен. Аңа да зур рәхмәтләр әйтәбез, чөнки аның ярдәме белән бу клип бик көчле килеп чыкты, чөнки ул Без анда 10 көн булдык һәм 10 көннең буе шушы клип белән шөгыльләндек.